Үшін сәхнәгә РСФСРның халық артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Валескер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры Әсхәр Шакировны чакырабыз. Әлбәттә, көчле алкышлар. Әлбәттә, бүгін шаттыклы күнне нәрсәләр әйтсәң дә, енді мақтау сүзләр әйтсәң дә аз булыр. Ләкин бір фикерне әйтмеші мөмкин түгел. Менә әгәр дә авылда, районда халық театрлары булса, анда әле татар яши дигән бер нур бар. Юктан бит берәр дә булмый. Шуңа күрә минем күңелдә шунда катнашкан, шунда төбәкләрдә үзләренең җанын, рухын биреп, татар милләтен яшәтергә тырышкан кешеләргә ничек рәхмәт әйтим. Әлбәттә, мин чиксез рәхмәт белән. Берәй-бергә генә итибар монда катнашкан коллективлар бик тигез иде. Күп очракта тигез иде. Шуңа күрә сайлап алган вакытта каршылыклар да килеп чыга. Инде минем күңелемдә бер калдыгы ишек. Алар алдында әйтәм, күпме кадер булырга тырыштык, шул хәтле кадер кешеләр. Барысына да бик зур рәхмәт.